Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының тіп темалары. Кохарманнар истәлігіне Россияның туғры улары фотопроектінің көшмә галереясы эшли башлады. Дроннар һәм техника белән эшләү күнекмәләре булу мөһим. Түбән Камаларны пилотсыз очкычлар гаскәрләренә хезмәт итәргә чакыралар. Кухня белән йокы бүлмәсенең проектын үзгәрткән өчен 2 фатир хуҗасы административ җаваплылыкка тартылган. Мошенниклык очрагы олы яшьтәге Түбән Камалы миллион ярым сум акчасын курьерга тапшырган. Болачак иленә сәяхәт. Түбән Кама артисты Юрий Павлов фильм төшергән. Батырлар истәлегенә Түбән Кама транспорт инфраструктурасы көллиятендә Россияның тугры уллары фотопроектының күчмә галереясы тәкъдим ителде. Онда дистәләгән каһарманның портретлары урын алган. Экспозиция махсус хәрби операция зонасында һәлак булганнарның әниләре һәм тормыш иптәшләре тарафыннан оештырыла. Максатлары геройларны хәтердә саклау, аларның шәхесләрен һәм кыюлыгын киләчәк буыннарга җиткерү. Менә алар илебезнең батыр йөрәкле уллары, каһарманнарның әниләре, тормыш иптәшләре, туганнары һәрбер портрет янына чәчәкләр куялар. Наталья Трутневаның малайы махсус хәрби операция зонасына 2022 елда мобилизация буенча киткән. 1 елдан соң батырларча һәлак булган. Күпме вакыт узса да югалту ачысы басылмый ди ул. Эй син хәтер, гомер язларыннан батырларны монда чакырып ал. Жырлый дуслар, сөйлик дуслар, бүген бу киләрдә кайтмый калганнарның хакы бар. Бүген Түбән Кама транспорт инфраструктурасы көллиятендә Россияның тугры уллары фотопроектының күчмә галереясы тәкъдим ителде. Күргәзмәдә дистәләгән солдатның портреты урнаштырылган. Экспозиция махсус хәрби операция зонасында һәлак булган егетләрнең әниләре һәм хатыннары тарафыннан оештырылган. Күчмә галерея биредә берничә көн эшләячәк. Аннан соң солдатларның портретларын башка уку йортына күчерәчәкләр. Оештыручылар әйтүенчә, төп максат укучыларны һәм студентларны герой якташлар белән таныштыру һәм аларга хөрмәт белдерү мөмкинлеген тудыру. Альбина Вәлиева, Светлана Шумкова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Татарстанда контракт буенча хәрби хезмәткә җыю дәвам итә. Телефоннарда, планшетларда яхшы эшли белүче гражданнарны пилотсыз системалар гаскәрендә хезмәт итәргә чакыралар. Мондый күнекмәләре булган егетләргә җиңелрәк булачак. Хәзер яңа юнәлеш буенча җыю бара. Егетләр 2 айлык әзерлек узачак. Контрактта сынау вакыты да билгеләнгән. Төп шарт башка частьларга күчермичә пилотсыз системалар гаскәрендә генә хезмәт итү дип хәбәр итәләр комиссариатта. Әлеге тәкъдим белән кызыксынучылар өчен республикада 117 номерлы кайнар линия эшли. Татарстанда контракт төзегән хәрбиләргә 2 миллион 900 мең сум күләмендә акча түләү каралган. Хәрби хезмәт үтмәгән егетләребездә, армиядә булмаган егетләребездә аларга ярдәм күрсәтеләчәк, аларны әзерләячәкләр, вакыт үткәчтән кирдән кайта алалар. Туган җирләренә хезмәт биткәчтән аларның шундый мөмкинлек бирәчәкләр. Планировканы үз белдекләре белән үзгәртү аркасында 2 фатир хуҗасы административ җаваплылыкка тартылган. Кагыйдә бозу очраклары Сөембикә урамындагы 14-нче һәм 64Б номерлы йортларда ачыкланган. Фатир хуҗалары кухня белән йокы бүлмәсенең урынын алыштырырга карар кылганнар. Татарстан дәүләт торак инспекциясында аңлатуларынча газ җиһазларын һәм су үткәргеч торбаларын күчерү тыела. Хуҗалар җаваплылыкка тартылган. Хәзер Түбән Камаларга законсыз үзгәрешне төзәтеп, элеккечә йокы бүлмәсе белән кухняны баштагы урыннарына кайтарырга туры киләчәк.
Түбән Каманың полиция хезмәткәрләре Казан хезмәттәшләре белән берлектә алдау схемасында катнашкан курьерны тоткарлаганнар. Аның гамәленнән 72 яшьлек ир-ат зыян күргән. Мошенниклар гадәти схема буенча эш иткән. Пенсионерга дәүләт хезмәтләре порталындагы шәхси кабинеты ватылган дигән СМС килгән. Соңыннан телефон аша үзләрен белгечләр дип таныштырган кешеләр ир-атны акчасын ышанычлы затка тапшырырга күндергән. Зыян күрүче курьерны Сәүдә үзәге парковкасында 2 сәгать көткән һәм 1,5 миллион сум салынган пакетны таныш булмаган кешегә тапшырган. Өенә кайткач кына алдануын аңлап, полициягә мөрәҗәгать иткән. Оператив хезмәткәрләр курьерның шәхесен тиз арада ачыклаган. Ул Казанда яшәүче 20 яшьлек егет булып чыккан. Аның сүзләренчә, мессенджерда җиңел акча эшләү турындагы тәкъдимне кабул иткән. Егет тоткарланган, тикшерү бара. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Күңелле болашак, дуслык, авыл рухы, мөгъҗиза. Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры артисты Юрий Павлов әлеге төшенчәләрне чагылдырган фильмны экранга чыгарды. 1 сәгатьлек кино Резидә Зарипованың «Акыллы бака дәресләре» әкияте буенча төшерелгән. Сюжет нигезендә Шамил исемле малайның маҗаралары. Восход кинотеатрында фильмның ябык премьерасы булды. Аның кайбер мизгелләрен бергәләп карыйк. Вакыйга Түбән Кама районы Болгар авылында бара. Шамил исемле малай дәү әнисе янына кунакка кайта. Нәкъ әкияттәге кебек бала бер бака белән таныша. Ул аның дустына һәм киңәшчесенә әйләнә. Шул мизгелдән геройның тормышы төптән үзгәрә. Әлеге рольне Дмитрий Краюхин башкара. Бу аның кинодагы беренче тәҗрибәсе. Кая гына барсак та, кемнәр белән очрашсак та, безгә үзебезнең ышану көче җитми. Көтәбез, ярдәм көтәбез, куркып калабыз, артка чигенәбез. Менә иң мөһиме шушы үзеңдә булган ышанычны булдыруны, канәгатьлек хисен, бәхетле булуны иң беренче балачактан ук тәрбияләргә кирәк. Ул көч балачактан ук килә. Менә шушы кинода, әгәр дә без шушы фикерне җиткерә алсак, мин үз вазифамны үтәдем дип саныйм. Фильмның режиссеры Юрий Павлов, продюсеры Гүзәл Шамарданова. Кино Резидә Зарипованың «Акыллы бака дәресләре» әкияте буенча төшерелгән. Автор һөнәре буенча бухгалтер-икътисадчы, күңел кушу буенча язучы. Соңгы 4 елда балалар өчен әсәрләр иҗат итә. Аралашу, телефонда утыру, бер-береңне кыерсытулар барысы да чагыла дип уйлыйм бу кинода. Авыл рухы, яшьлеккә әйләнеп кайталар инде өлкәнрәк кешеләр. Премьерга килгән тамашачылар фильмны җылы кабул итте. Алар авыл табигатының моторлыгын, артистларның осталыгын һәм тирән эчтәлектәге сценарийны билгеләп үтте. Әлегә бу ябык күрсәтү генә, киләчәктә киноны төрле фестивальләрдә күреп булачак дип белдерде режиссер. Альбина Вәлиева, Владимир Ханшин, НТР яңалыклары. 14 мартта Түбән Кама районында авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана. Җирле җитештерүчеләр һәм Татарстанның төрле районнарыннан килгән фермерлар һәм авыл хуҗалыгы предприятиеләре үз товарлары белән сөендерәчәк. Продукцияның ассортименты бай. Ит, балык, сөт, йомырка, баллы ризыклар. Шәһәрдәшләрне 14 мартта Южный урамындагы Магнит гипермаркеты янындагы мәйданчыкта көтеп калалар. Хаклары уртача ваклап сату бәяләреннән түбәнрәк булачак дип вәгъдә итә оештыручылар. Пенсионерлар өчен махсус ташламалар каралган. Программада җырлы биюле чыгышлар, балалар өчен уеннар, чәй эчү урыны әзерләнгән. Сәүдә мәйданчыгы һәр шимбә көнне иртәнге 8-дән көндезге 2-гә кадәр эшләячәк. Иртәгә Рамазан айының 22-нче көне сезгә сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. 12 мартта пәнҗешәмбе көнне кояш 5 сәгать 54 минутта чыга. Сәхәр 3 сәгать 50 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 17 сәгать 37 минутка туры килә.
Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Сагынып көткән олы кунагыбыз Рамазан айы җир өстенә аяк баса. Рамазан айлары мөбарәк булсын. Аллаһ сахаба Гомар ибн аль-Хаттаб әйткән: Сезгә хисап кылынганчы, үзегезгә хисап кылыгыз. Сезнең гамәлләрегезне үлчәүгә куйганчы, үзегезне үлчәүгә куйыгыз. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безне тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми төркемебезгә рәхим итегез. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.